Hayırlı irtə, hürmetli tamaşaçılar. Tapşırığını başlap ekranlar aldına özünün 65 yaşlık юбилейлі туған günün qarşı alışı hürmetli milletteşimiz Avyasov Riva Takirovichni çağırıp alam. Матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Наҗия Алимҗановна, Тольятти шәһәреннән улы Рамис тормыш иптәше Эльвира, оныклары Элина, Дарина, Самарадан улы Рөстәм, килене Гөлнара, оныклары Регина һәм Аделя котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1959 елның 29 апрелендә Иске Кулатка районы Масеевка авылында якты дөньяга аваз сала. Авыл мәктәбен тәмамлап, кулына шофер таныклыгы алып, хезмәт юлын Туган авылы колхозында башлап җибәрә. Гомер юлында үзенең сөйгән яры, газиз әниебез Наҗия Алимҗановнаны очратып, матур гаиләсен кора. Әлеге күркәм мөнәсәбәтләр бик тиз кайнар гаилә учагына әйләнә. Мәхәббәт һәм хөрмәт эшендә без, ике уллары туып, гаиләне тагын да тулыландырып, бәхетле иткәнбез. Колхозлар таркалгач, әткәй Мәскәү шәһәренә йөреп вакытыда эшли башлады. Безне башлы күзле итеп, укытып, олы тормыш юлына чыгарганчы, әнкәй белән күп көч түктеләр. Бүген инде без икебез дә читтә яшәп, үз гаиләләребезгә хуҗа булып торабыз. Әткәй барыбер дә тик тора белми. Иске Атлаш авылында фермерлык хуҗалыгында хезмәт куя. Бүген безнең гаиләбездә матур тантана. Тормыш көндәлегенә 5-дән артык билге куеп, ир-атлар өчен бик мөһим булган матур юбилей ишек шакыды. Сиңа кадерлем 65 тула. Татлы күз нурым, йөрәк җылым минем. Мин хатының өчен син гомере буе олы таянышта, ныклы ышанышта булдың. Балаларың өчен сокланырлык үрнәк. Без һәр вакыт сиңа карап горурланып кына яшибез. Безгә кылган бар игелегең өчен һәммәбез бергәләп рәхмәт укыйбыз. Никадәр генә күңелләр ташса да, сиңа карата теләкләрнең иң матурларын эзлисебез килә. Гомернең һәр мизгеле сиңа шатлык, куанычлар гына алып килсен. Бәйрәмең котлы, мөбарәк, бәхетең һәр чак түгәрәк булсын. Алдагы көннәрдә дә бәхеткә, шатлыкка күмелеп, кайгы-хәсрәтләр күрми, озак еллар безне сөендереп яшә. Синең кебек киң күңелле, барчабызга да йөрәк җылысын мулдан биреп яшәүче кешебез булу безнең өчен зур бәхет. Әтиебезнең тырышлыгына, осталыгына, гаилә җанлы булуына сокланабыз. Олы киңәшчебез, ярдәмчебез булып, елларга бирешмичә, сау-сәламәт гомер итәргә язсын сиңа әткәй. Туган йортыбыз, әнкәебез һәм әткәебез булганда нурлы, якты һәм матур бу дөнья. Без сез булганга бик бәхетле кадерлеләрбез. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Котлы булсын матур юбилеең, 65 тулды, бу бик зур бәхет. Әгәр килсә иде хәлебездән куяр идек алтын зур тәхет. Шын ир-атның асыл исемен син яклап, саклап килдең гомердә. Бер кайчан да кайгы болытлары чыкмасыннар аяз күгеңдә. Алда юбилейлар бик күп килсен, без бәхетле булсаң янәшә. Кадерлебез, һәр чак сөендереп, 100 яшеңә кадәр син яшә. Хөрмәтле Рива Тагирович, юбилейлы туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз юллаган матур җырны да бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Бәгърем котлы булсын, туган көнең тантанаң. Бу дөньяда син барлыкка горурланам, шатланам. Телим әти, телим ул тормышта озын-озак яшәргә. Язса иде гомерем буе әтим дип дәшәргә. Телим әти, озын-озак яшәргә. Язса иде гомерем буе әтим дип дәшәргә.
erkelisin arkalarımdan süyüp Dilim eti, dilim ulturmuşta uzun uzak yaşarga Yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge Dilim eti, dilim ulturmuşta uzun uzak yaşarga Yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge Aylardağına yürüsem de seni sağına көңіл Туған yurtımızға qaytып seni көріп бір ғұмыр Dilim eti, dilim ulturmuşta uzun uzak yaşarga Yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge Dilim eti, dilim ulturmuşta uzun uzak yaşarga Yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge Yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge Etim dip deşerge